Иртәнге шәйләр, сезне сәламле дуслар, һәм без бүген үтәлмәгән вәгъдәләр турында сөйләшәбез. Үтәлмәгән вәгъдәләр искә төшәдер инде сезнең дә. Языгыз фикерләрегезне, язучылар бар безнең. Миңа еш кына искә төшерәләр үтәлмәгән вәгъдәне. Мин кечкенә вакытта әнигә вәгъдә иткән булганмын. Әни, мин сиңа барыбер югары белем диплом алып кайтып бирәм дип. Ага. Мин Ярты юлда туктап калдым. Орта белем алдым бит инде, һөнәри белем. Шуннан инде картайып беткәч кенә вәгъдәне үтәргә дип институтка кердем. Университетка кердем, аннары институт булды ул. Аңладым мин. 2,5 семестр йөрдем дә, булды, җитте дидем дә, кайтып киттем. Юк, әле соң түгел бит, Рөстәм. Яра, мин аңа атказанган таныклык алып кайтып бирдем. Сезнең шундый үтәлми калган вәгъдәләрегез бармы, дуслар? 8-917-85-55-91 номерына язып юллый аласыз һәм безнең радио тыңлаучыларыбыз үзләренең хат хәбәрләрен юллыйлар. Бар инде ул үтәлми калган вәгъдәләр. Сеңлем инде күптәннән үзе кими торган күлмәкләрне миңа бирәм ди. Һаман вәгъдәдә генә кала. Бирмиләр Димәк, ки әле, һаман да. Тагын шулай язалар үтәлми калган вәгъдәләр хакында. Бу шулай ремонт белән бәйле. Ага. Түшәм ясаучы ясап киткән иде. Түшәмне, люстраны элде, люстра килеп төште. Ясыйм дип вәгъдә. Бер елдан соң ясыйм дип вәгъдә итте, бер елдан соң килеп ди вәгъдәсен үтәгән. Юк, карагыз әле, ул бит инде акча түләнгән, ул бүтән әйбердер. Ул бит инде анда эшләргә тиеш, ул вәгъдәдә генә калмыйдыр бит инде. Анда бит теге рәсми рәвештә кагаз тутырылмагандыр инде күрәсең. Бар бит ул теге рәсми рәвештә кагаз тутырылганда, анда гарантия дигән әйбер бар. Менә кешенең үзеннән тора инде ул. Син кагазга кул куйганмы, куймаганмы? Менә мәсәлән, без түшәм тарттырдык име? Һәм тегендәй точечный лампалар инде. Һәм шуның бер уты дөрес янмый торган булып чыкты инде. Теге залга керәсең дә сул яктан ул ишек кырыендарак кына миңа игътибар да итмәсем хәтта. Ул теге төп лампа түгел, менә абадогы бармы теге подсветка шикелле тора ул. Менә шул җире янмый икән. Берәр көнне кирип алыштырып чыгармын диде шул егет. Вәгъдә итте. Әйе, вәгъдә итте. Мин ул турында уйламадым да, мен оныттым да инде берничә көннән. Карасам шалтырата, бүген кирип чыксам ярыймы дип әйтәм нәрсәгә? Шул мәктәп кирип чыгыйды. Менә ул үзенең сүзендә торды, менә кешесеннән тора. Документ монда мөһим түгел. Егет сүзе бер була диләр, шулдыр инде ул, иман. Әйе. Шуңа егетләр артын сөйләшми.